Хәерле кич. Татарстан Дәүләт Советы Дәүләт Думасына Россиянең барлык укучыларын экстремизмга мәҗбүри тикшерү турындагы закон проектын кертте. Кызганычка каршы фаҗигале очраклар, радикаллык һәм көч куллану идеяларының таралуы, җәмгыятьнең иң якланмаган өлеше булган балаларны экстремистик һәм террорчылык эшчәнлегенә максатчан җәлеп итү турында сөйли, диелә закон проектында аңлатма язуында. Канун проекты хуплау алырмы? Моны вакыт күрсәтер, әлегә белгечләрнең фикерләрен яңгыратыйк туры эфирда. Студиябездә исәнмесез? Хәерле кич, Раил, синнән башлап җибәрик. Мондый канун проектының барлыкка килүенә нәрсә этәргеч, нәрсә сәбәп булды дип уйлыйсың? Беренчедән инде менә безнең шушы өлкәдә зур программа булмау Россия күләмендә. Без бит инде һәрбер әйберне баштан өйрәнергә тиеш. Аннан соң гына шул өйрәнгән әйбер нигезендә без ниндидер программа куеп, ниндидер әйтик методичкалар ясап, аны безнең балаларыбызга өйрәтергә тиеш. Менә шундый зур методичкаларның хәзер вакытта булмавы, беренче инде менә теге юнәлеше, икенчесе инде ул әлбәттә безнең балаларыбызның экстремизм сүзен гомумән аңламаулары. Алар белмичә шул юнәлешкә кирип китәргә мөмкин. Алар шул юнәлешкә әгәр кирсәләр дә, аралашсалар да, алар нәрсә эшләгәннәрен белмиләр. Шуңа күрә менә шушы инициатива дип әйтик инде әлегә, ул теге законопроектта түгел, андый зур формада инициатива хәзер вакытта бар. Но монда менә бик зур төшенчәне әйтеп китәсем килә инде минем. Ул да булса мәҗбүри дигән сүз бит инде анда карала. Менә мәҗбүри балаларны тестирование уздыру дигәндә, менә шушы сүз куркыта. Но мин монда менә әтиәниләргә дә мөрәҗәгать итеп инде, укытучыларга да мөрәҗәгать итеп әйтәсем килә, мәҗбүри шушындай тестирование уздыру, ул баланы шушы юнәлештәме, юкмы, яхшымы, начармыны билгеләү өчен түгел. Иң беренче чиратта менә шушы тестирование узганнан соң, шул тестирование нәтиҗәләрендә дөрес итеп программа төзеп, методичка төзеп, безнең балаларны ул юлга кирмәсеннәр өчен өйрәтү эше алып барыла. Мин шулай дип уйлыйм. Шулай микән? Һәм гомумән алганда бу тестмы, әллә исә профилактикамы? Чөнки менә Раил әфәнде әйтүенчә дә тест дигән исем астында узачак, әмма ләкин аның төбендә ята профилактика, балаларны әлегә дә баягы бер кысага бәлки кертүдер, бәлки кыса да түгелдер. Гомумән бу замана безне һаман ниндидер кысаларга кертә, һаман тәртипкә кертмәкче була, ләкин дөнья күләм менә шушы җинаятьчелек дә, экстремизм да бер киң кулаҗыя. Бу дөрес метод булырмы бу очракта, Ләйсән? Мен косабы бик дөрес түгел. Беренчедән, тестны кем төзи? Икенчедән, ни өчен балалардан башлыйбыз? Без һәр вакытта да косметикага тест ясыйсы булса, хайваннардан башлыйбыз. Һәм инде булса тест кертәсе булса, һәр вакытта да мәктәпләр һәм балалар бакчаларына керәбез. Башта олылардан башлыйк. Иң беренче чиратта үзебез әлеге тестны узып карыйк. Без олар йөге бирмәгән килеш, балалардан йөге бирдертәбез. Ниндер тестларга һаман тест системасы, фикерләү, күзаллау, дөньяга караш дигән әйбер юк. Без һаман кемнедер тест аша аларга ниндер бәя бирәбез. Аннары менә күз алдыгызга китерегез, тест ул күпмедер дәрәҗәдә 50-га 50. Ягъни кайбер балалар аны факт өчен генә куеп чыгарга мөмкин. Кемдер мәсәлән әйдәгез чынлап карап, экстремист әгәр дә бу тестны эшли икән, аның башында мондый уй бар икән, ул нинди җавап бирәчәк? Үз-үзен ачыклый торган җавап бирәчәкме? Юк. Ул киресенчә дөресрәге андый уй булмаганнар да ялгышып, үзе турында реаль булмаган картина тудырырга мөмкин. Һәм аннарысын карагыз, мәсәлән, тест төзелә, балага ниндидер экстремист дигән ярлык тагыла, һәм мисал өчен гаилә учетка куела. Ул балага карата классташларының, укытучыларның фикере нинди булачак? Ул яңадан нинди атмосферада без киресенчә балаларны менә шушы юлга этәрәбез түгелме? Теге ниндидер зур әйберне шишәбез дип, без киресенчә киң кылычмаслы балаларны шушы темага кертеп, анда кайната башлыйбыз. Шуңа күрә монда мин мәсәлән әни буларак моның белән килешмим. Рәхимә ханым, әйе дип торды, сез димәк үзегездә каршы әлеге тестка. Бүгенге көндә бу депутат кергән тәкъдим бернинди яңалык түгел. Бүгенге көндә бу депутат мәктәпне гомумән белми. Димәк, ул инде мәктәпне күптән тәмамлаган һәм инде бүген мәктәптә нинди тикшерү, нинди тест, нинди мониторинглар баруын гомумән белми. Чөнки менә әле яңа гына 15 сентябрьдән 15 октябрьгә кадәр тест булды. Социаль психологик тест. Нәкъ менә бу тест әйеме ул шушы терроризмга, менә ниндирек җинаятьчегә омтылышы булган балаларны ачыклауга юнәлтелгән. Һәм беләсезме, бу тестта 100дән артык сорау.
Һәм инде һәрбер тест сорауы күләмле. Минем менә бер шушындый таныш ханым белән сөйләшү исемә төште. Ул офиста эшли һәм нишләптер безнең офис хезмәткәрләре арасында тест үткәрергә булдылар. Тест сораулары 200-дән артык. Мин ди 50-сенә җавап бирдем, ә калганнарына мин баш катырып тормадым әле, мин төртеп чыктым җавапларын диде. Бу булды бер. Менә күрәсезме, мин сезнең белән ризалаштым ни өчен? Чынлап та күп бала гомумән моңа төшенеп тә тормаска мөмкин. Нинди бала? Беренче төркем бу темадан гомумән ерак булган. Ул аны ача да, бу миңа кирәкме? Бу миңа гомумән кирәк түгел ди. Һәм менә монда ялгыш нәтиҗә чыгарга мөмкин. Менә бу берничә бала аркасында. Икенчесе, сез әйттегез, әйме? Әгәр дә аның менә шушы җинаятьчелеккә, ниндидер терроризм, экстремизмга омтылышы, тайпылышы, теге бу бит склонность сәләт кебек, әйме? Әгәр дә андый омтылышы була икән, ул аны яшерә. Ул аны берничек тә шушы тест сорауларына ул аны дөрес итеп җавап бирмәячәк, ул ничек тә башкача. И тагын, беләсезме, менә әле шушы 15 сентябрьдан 15 октябрьгә кадәр узган тестта 100-дән артык сорау. Һәм бу сорауларга җавапны бала дәресләрдән соң бирә. Ул арыган, ул күпме дәрес укыган. Әйе, була очраклар кай вакытта дәрес кысаларына, но һәр вакыт алай килеп чыкмый. Менә монда бала 100-дән артык сорауга, мин үземдә җитәкче буларак та, укытучы буларак та күп тестлар узам. Бик авыр. Чөнки һәрбер тест сорауын укырга кирәк, төшенергә кирәк, ә тест сорауларына җавап ошаш һәм берничә пункт белән генә аерылып тора. Һәм менә бу әле тест узып беттеме? Хәзер 11 ноябрьдан, гафу итегез, 11 ноябрьдан 11 декабрьгә кадәр тагын мониторинг психологической безопасности образовательной среды дигән тест үткәрелә. МБОС. Бу инде белем бирү йортының психологик теге куркынычсызлыгымы. Менә шунда нәкъ бу депутат тәкъдим итә торган сораулар бар. Тагын шуңа киләбез. Тест өстенә тест. Бу, менә бүгенге көндә шул кадәрле балаларны укыту процессыннан читләштерә торган мәсьәләләр күп. Мин үзем җитәкче буларак, беләсезме, кай вакытта менә шулай без балаларга белем бирергә тиеш. Без балалар белән тәрбияви чаралар аша, аларны төрле чара, клуб, кружокларга җәлеп итеп, аларның аңын ниндидер яхшылыкка өндәргә тиеш. Без күренекле шушындый үрнәк шәхесләр белән очрашулар үткәрү урынына шушы тестлар нәрсә? Әгәр дә тест ярдәмендә без баланың эчке дөньясына керә алабыз икән, ну бу бик шикле. Менә эчке дөнья турында сөйләшә башлады. Әйе, менә сезгә сүзлегем. Әйе, бу тестлар аша ниндидер объектив картинаны күз ала буламы? Мин сезнең беренче сүзләрегездән үк, димәк, аңлап алдым. СПТ белән Бостонда сөйләгәннән чөнки элегрәк мин эшләгән муниципаль мәктәптә, алар инде безнең беренче ел гына түгел, 23нче елда гына түгел, алар ялгышмасам бер 4-5 ел эшләп киләләр. Даими рәвештә 20нче елдан яскы системасы буенча, димәк, СПТ социально-психологическое тестирование, димәк, һәрбер баланың индивидуаль рәвештә һәм МБОС ансы гомумән мөхитне тикшерә торган әйбер. Аларның сорауларының күп булуы бу курку гына түгел, бу реальлек. Мин үзем психолог буларак балаларга үткәрдем ул тестларны. Берсендә 180, берсендә 100-дән артык сорау. Ул тестны эшли башлаганда балаларның күбесе менә эшли башлады дагын. Карим яртысы, әле ул 6нчы сыйныфтан, сез 6нчы сыйныф балаларын күз алдына китерегез. Әле теге бер хәл 10нчы-11нче сыйныф балалары әзрәк түземлерәк булса, иртәнге якталар эшләсәләр, аны бит теге мәктәп дәресләрдә күп аны теге иркенләп үткәрә торган әйберләрдә түгел. Алар компьютер аркылы үтәләр. Һәм аны үткәндә кайбер балалар тиз генә басып баралар. Бу хәзерге көндәге реальлек. Һәм аннан соң аналарның нәтиҗәләре килә бу балаларны анда теге ниндидер бер реестрга, мәктәп эчендәге контроль дип әйтик инде, шуңа бастыралар һәм аның белән эшләргә тиеш булып чыга. Объективлык никадәр түгел монда. Менә мин мәсәлән шәхсән әйтә алам, үземнең фикеремчә, мине ул тестның нәтиҗәләре һәм балаларның нинди балаларның анда эләгүе ул исемлеккә, ул бер дә дөрес туры килә торган картина түгел, анда булырга тиеш. Менә мин мәсәлән үзем шикләнебрәк менә мондый балага, моңа ничектер дөрес юнәлешкә кертеп җибәрсәк иде дигән балалар булса дагы, алар ләкмәскә мөмкин.
теге уйлап эшләгәнгә күрә, кайберәүләр анда булырга тиеш булмаган, гомумән шундай активист балалар, аларның инде бөтен вакытлары, энергиялары дөрес якка юнәлгән, дөрес үсеш алып барган балалар, ләгәләр һәм ничектер алар белән системалар эш башлана, Сез таныштыгызмы ул сораулар белән? Таныштыр инде. Менә нинди сораулар ул? Кызганычка каршы хәзер хәтерләп бетерә алмыйм. Ул мәсьәләне әйтергә мөмкин инде. Син анда мәсәлән, сыйныфташың сиңа начар сүз әйтсә, син аңа ничек дип җавап кайтарасың мәсәлән анда. Кыймыйм, аңа ничек дип дөрфа җавап бирәм. Игнорировать итәм, яки анда теге укытучыга барып әйтәм. Шундый сораулар. Булайтып, маңгайга барып сораганда, әлбәттә инде сорау үзе куркыта да һәм мөмкин булган кадәр фәрештәләр җавап бирәчәк бит инде балада. Менә әйдәгез канун ягыннан экстремистик һәм менә шу террорчылык идеялар белән сугарылуны ничек аңларга буласың балада? Гомумән алганда менә безнең канун экстремистик фикерләрне ничек бәяле, ничек ассызыклый? Ул үзе яшәгән дәүләтнең, җәмгыятьнең төзелешенә каршы килә торган, аның иминлегенә каршы килә торган идеялар артыннан хукук бузу очраклары. Белгәнебезчә, Җинаятьләр кодексының иң авыр маддәләренең берсе буларак, иң авыр маддәләр җыелган бүлеге дип әйтим инде. Ул экстремизмга каршы, менә ул терроризм, диверсия, менә шул маддәләр. Һәм анда кызганычка каршы тик торганда гына бу депутат та китереп чыгармагандыр ул сүзне. Бу турыда без барыбыз да олы кешеләр, шушы җәмгыятьнең яшәеше безгә битараф булмаган кешеләр уйламый хәле юк. Соңгы вакытта бит нинди зур диверсияләр, нинди зур террор актлар эшләргә җыеналар. 12 яшендә тулмаган балалар. Алар бу эшкә башкалар тарафыннан җәлеп ителәләр. Уллар тарафыннан, безнең уллар тарафыннан түгел, алар тегеннән торып механизм махсус тәэсир итү каналлары усуллары, әйме? Һәм монда иң беренче мин ата-аналарга мөрәҗәгать итәр идем. Әлбәттә, фикерләр төрлечә, минем текст бәлки кирәктер дә дигән уй белән килгән монда менә педагоглар, психологларны тыңлаганнан соң бәлки кирәк тә түгел дигән уйга киләм. Бу җинаятьләр ясаган бала бәлик булмаган булса да, 14 яшеннән ул җавап бирә, 14 яшеннән җавап бирә. Һәм андагы җинаят җәзалары балалар, ул шул кадәр зур җинаят җәзалары бәлик булмаганнарга аның яртысын гына бирәләр, әлбәттә. Ләкин ул да бик күп еллар. Ата-аналар моны белеп торырга тиеш. Алар балаларның психологик халәте нинди икәнен мәҗбүри тестны көтеп торып, психологларга йөреп билгеләргә тиеш. Без фикерне рекламадан соң дәвам итәрбез, әлегә бездән аерылмагыз. Россия Дәүләт Думасында чираттагы канун проектка бәйле инициатива тәкъдим, ул да булса балаларны мәктәп яшендә үк экстремизмга, террорчылык фикерләренә тикшерү. Бүгенге көндә ул инициатива һәм менә аның нәрсәгә илтәчәген, кайдан килеп чыкканын без бүген бардыбыз. Менә Зөбәйдә ханым әйтә башлаган иде, бу темада контрольнең бер өлеше әтиәнләргә күчергә тиештер дип, чөнки менә нәкъ әлеге идеялар күпчелек очракта балда үзеннән-үзе барлыкка килми, кайдандыр читтән килә. Һәм бу тест белән генә аны ничектер хәл итеп булмый, ата-аналар моны ничектер ата-аналар соңыннан җылап йөрергә тиеш түгел, балалары киреп утырганнан соң, аннан соң хәрби трибуналар аларны җавапка тарта башлаганнан соң, анда иман юк балалар. Ата-аналар белеп торырга тиеш моны. Анда минем әле ничә еллар буе эшләп җинаять эшләре буенча бер кайчан да күргәне булмады. Балик булганмы, балик булмаганмы, бу юнәлештә җинаять ясаучыларга иман юк. Бик зур дәрәҗәдә җәза бирәләр, шуңа күрә моны ата-аналар белеп торырга тиеш. Һәм шуны әйтергә кирәк. Менә бит балаларның экстремик юнәлештә булуларымы юк микәнен генә түгел, балаларның өлгергәнлеген, алар җитешкәнме, аларның төрле яшьтә, ул яшь бит ул бер шартлы нәрсә. Менә минем үземне эшләү дәверендә 14 яшьлек балаларның мин күзем белән күреп торам, психологик булмасам да, ул әле өлгереп җиткән бала түгел. Ул әле җавап бирергә тиеш түгел монда. Бик зур авырлыклар белән психолог, психиатрия экспертизалары нәтиҗәләре белән берничә мәртәбә миңа туры килде, ничектер өстерәп чыгарырга. Менә ата-аналар аны үз белгеләре белән яхшы белгечләргә күрсәттеләр. Аннан соң тагын шуны әйтер идем, мәктәпләрдә балалар белән эшләү өчен социаль психологлар гына түгел, бәлки клиник психологларны да җәлеп итәргә кирәк. Аннан сез әйтәсез, законны кабул итәргә була, аны эшләтергә кирәк бит җәмгыятьтә. Мондый законны эшләтү өчен
бик күп тырышлык кирәк, дәүләт тарафыннан да бик күп тырышлык кирәк, белгечләрне дә бик яхшылап хәзерләргә кирәк һәм укыту процессында, тәрбия вакытында эшләүнең җитди планнарын төзеп эшләргә кирәк. Балаларыгыз хөкем итәсенә утыртасы килмәсә, ата-аналарга да бик күп эшләргә кирәк. Моны уйларга кирәк. Руслан, сез күреп торасыз, студияда ук инде фикерләр төрле, кемдер шул яклы бик куркыныч яңгырый ул сүзләр укучыларны экстремизмга тикшерү. Әмма мантык та юк түгел кебек, чөнки 175нче мәктәптән соң инде депутатлар күптән уйлана, ничек тикшерергә, ничек безнең мәктәпләрне мондый куркыныч фаҗигаләрдән сакларга. Мантык та бар кебек, әмма шул ук вакытта гаепсездән гаепле ясап калу очраклары да бик мөмкин. Менә сезнең комитетта да утырыш булгандыр, фикерләр төрле булгандыр. Ниндирәк бер фикергә килдегез? Инде хәерле кич. Бу сорауга килгәндә, бу инде чыннан да бик катлаулы сорау дип әйтергә кирәк. Менә экспертлар да барысында да зур тәҗрибә, барыгызны да менә тыңладым. Инде әйтергә кирәк, һәрбер канун нигезендә ята шундый фикер, яхшылык китерү фикере. Чөнки чыннан да менә бу 175нче мәктәптә булган вакыйгалар. Илебездә булган менә шушы тимер юлларны бозалар име яшьләр, военкоматларны яндыралар. Чыннан да менә теге карап торырга бик куркыныч хәлләр. Һәм очраклар арта. Һәм очраклар арта. Менә Татарстанда да булып китте, менә бер мәктәптә бер егет бала үзенең классташ кыз кешене коридорда куллары, аяклары белән шулай менә кыйный, иптәшләре карап тора. Һәм инде бу менә тест дигән әйбер миңа калса, бу төп аның менә нигезендә баланың шушы социаль психологик халәтен аңлау һәм инде киләчәктә шушы менә тәрбия программаларын дөрес итеп тулыландырып, камилләштерү. Демәк, сез хуплыйсыз әлеге инициативаны. Яисә, менә кемгә генә төртмә, барысы да әле кискен күрәләр, кискен карар дип күрәләр, бәлки барыбер аның берәнеге лояльрак ысулы. Менә һәрбер канун бит инде, менә әзгенә читкә китү булса да әйтим, менә күптән түгел генә Дәүләт Думасы кабул итте шундый канун, мигрант балаларын, менә кем рус теле белми, мәктәпкә алмаска. Без Дәүләт Советында шушы канун буенча тавыш бирдек. Мин үзем каршы тавыш бирдем, чөнки менә мин аңламыйм, ул бала менә рус телен белмәгәч, ул кая барсын? Аны бер кая алмыйлар. Ул аннары кем булып үсә? Һәм шушы сораулар чыннан да борчый. Һәм менә бу канунга да килгәндә, монда менә түгел генә әйе яки юк дигән җавапны әйтеп булмый. Чыннан да менә шундый чаралар, шундый вакыйгалар безнең илдә була икән, без күрәбез, менә экстремизмга теге тартыла балалар име, психикалары әле формалашып бетмәгән, интернет аша төрле шалтыратулар белән аларны ярамаган җирләргә өндиләр. Һәм кайбер яшьләр шуңа ышанып бара. Без аңлыйбыз, ул очраклар триггер, ләкин менә Ләйсәннең дә фикерен аңлыйм, кызылга басуны. Бездә ни өчендер шундый очраклар булуга, бер-ике очрак туды исә, кискен ниндидер бер карар, инициатива тәкъдим итәләр. Аның ничектер башка альтернатив кулайрак вариантларын уйламыйча, Ләйсән. Гомумән менә монда яңгыраган фикерләрне тыңлаганнан соң миндә шундый фикер туды. Бу аларга карата эмпатия да, гуманизм да кулланылмый кебек. Аларны фақат ниндер тестлар белән генә тикшерергә, һәм әгәр дә алар хата кылган икән, ата-аналарында, балаларның үзләрендә, гаиләләрендә 100% фақат җәзага тартырга. Ләкин бу алай эшләми. Бүгенге көндә мәктәп системасында ни өчен 115 төрле тест? Чөнки алар укыту процессы белән, тәрбия процессы белән шөгыльләнми, алар отчет яза укытучылар, без үзебездә күреп торабыз. Мин дә бүгенге көндә университет чатында утырсаң, анда көн дәвамында килгән бөтен тестларны эшләп чыга башласаң, хәтта парага дәрес әзерләргә вакытта калмый. Бу бит нормаль әйбер түгел. Нәкъ шулай ук, мәсәлән, гафу итегез, ләкин Дәүләт Думасындамы, Дәүләт Советындамы утырган кешеләр, сез менә бу канунны тәкъдим итәр алдыннан аз гына булса да укытучылар һәм мәктәптә эшләгән ата-аналар, балалар белән фикер алышканыгыз бармы? Әлеге җинаятьләрне кылган җинаятьчеләр белән эшләгән психологлар фикерләрен ишеткәнегез бармы? Без һаман мәктәпкә яңадан ниндер психолог китереп кертеп, әлеге проблеманы шишу юлын эзлибез. Ләкин бу дөрес әйбер түгел. Беренчедән, психология фән буларак ул бернинди статистикага да бирелми. Фақат аның артынан күпмедер дәрәҗәдә булган мисалларны җыеп күз алларга гына мөмкин.
Һәм психологлар гына бу очракта бер генә психолог бөтен мәктәпне беренчектә кулачлый алмый. Һәм ата-аналар да шул исәптән. Әйе, ата-ана өстендә бик зур җаваплылык. Баланы тапканда ук син инде үз өстеңә җаваплылык аласың. Ләкин ата-ананың да була төрлесе. Гаилә эчендә дә була ситуацияның төрлесе. Әниләр генә тәрбияләгән балалар, әтиләр генә тәрбияләгән балалар, башкалар материаль халәтләре ни дәрәҗәдә аларның бүгенге көндә укытучылар белән ата-аналар арасында бернинди элемтә юк. Укытучылар үзләренекен эшли, ата-аналар үзләренекен, балалар өченче бер эшли. Шуңа күрә бездә система юк, ул эшләми. Һәм бу канун да эшли алмый. Мин әни Психологлар буларак кирәкми дидегез. Нәрсә тәкъдим Мин кирәкми димәдем, мин бер генә психолог мәктәпне берничек тә тәэмин итә алмый дидем. Күз алларга гына мөмкинлек биргән мөмкин ярдәм итәргә мөмкин. Менә шул күз аллаганны булдыра аламы? Менә мин поток өчен 100 бала өчен лекция уздырам. Һәм мин сезгә әйтә алам, что 100 баланың һәр кайсына да барып, аның халәтен һәм синең предметка карата булган фикерен аңлап булмый. Чөнки бу бик зур Идеаль шартлар Менә шуңа күрә. Мин шуңа күрә әйтәм бит, ата-аналар үзләре йөртергә тиеш балаларын дип. Менә шу әни җаваплылыгы, әти җаваплылыгы турында сөйләшик әле. Менә мин әни буларак бүгеннән үк мин әйтәм, эй Раббым, өйләндереп бу малайны тынычланыр идем дип имән. Шунда да җаваплылык бик көчле. Проблемалар Бер хатыннан икенче хатынга тапшыралар да ирене шуның белән проблема хәл ителә. Менә беләсезме, әти әнигә менә баласына карап нинди билгеләр инде берникадәр һавага салырга тиеш. Әти әнине укытучыны, шул психологны нинди билгеләр ул? Хәзер сорауга әйләнеп кайтам, ләкин монда әйткәннәр буенча менә мәсәлән законопроект шулай ук теге җәмгыять белән аралашу булырга тиеш бит ниндидер законны тәкъдим итер алдыннан. Мин мәсәлән тәкъдим итә алам шундый закон, мин 100% гарантия бирә алам, менә бөтен булган әйтәләр бөтен булган акчаларымны куя алам. Безнең Казан шәһәрендә генә түгел, бөтеннән гомумән Татарстанда да, гомумән Россия күләмендә психологларның дәрәҗәсе бик түбән. Чөнки аларның хезмәт хаклары әз, кеше әз генә тәҗрибә җыюга, икенчелеккә омтыла. Коммерциягә китә. Алай да булырга мөмкин. Менә сез уйлап карагыз, 16 мең хәзерге вакытта ул акчага яшәү гомумән мөмкин түгел. Һәм бер психолог мәсәлән 1000 бала икән, 1000 балага анда ялгышмаса 1200 дан артса икәү. Ничек ул күз алла бетерергә тиеш, нәрсә эшләп бетерергә тиеш, ул хәтта физически менә иртә таңнан алып консультация үткәреп утыра икән, бер балага 1 сәгать кенә икән. Алай да ул үлгерә алмаячак. 5-10 мең акча ала, гаилә психологы. 1000 баладан утырырга сездән кем таләп итә бүген? Һәрбер бала белән, һәрбер бала белән нинди дәрәҗәдә булса эшләргә тиеш. Без бит экстремизм ягын гына карамыйбыз. Баланың үсеше, мәсәлән, шул булса подростковый яшькә җиткәчтен аның үзенчәлекләре, үзгәрешләр барлыкка килә. Алар белән дә нинди дә булса эш алып барырга тиеш. Сыйныф белән дә нинди дә булса эш алып барырга тиеш. Аның теге санап китсәң эше күп. Бу беренче як булды. Хәзер сорауыгызга гына җавап бирим дәген. Менә миңа калса, бу бер яктан булырга мөмкин. Икенче яктан эшләү безнең шулай. Теге без ничектер ияләнгән, менә начар анда бармыйк, начар анда бармыйк дигән сүз бар безнең. Каян китәргә кирәк? Кая барырга кирәк? Үрнәк яхшы һәм якты мисаллар менә нинди булырга кирәк? Балалар ярый экстремист булмасыннар, аларга үрнәк алмасыннар. Кем янына барсыннар алар? Кемнән үрнәк алсыннар алар? Нинди көчле шәхесләребез бар безнең мәктәпләргә тартып китереп, менә бу шундый безнең илебезгә ярдәм итә, республикага ярдәм итә, шәһәрне ярдәм итә. Менә бу безнең мәктәпне бетереп чыкты, шундый көчле шәхес дип үзенә тарта торган юнәлештә эш Менә ул юнәлештә юк түгел, менә алдынгылар хәрәкәте барлыкка килеп, мондый хәрәкәтләрдә юк түгел, ләкин алар эффектив булып эффективлыгын инде сорау туамы. Әйтәсем килә монда, әйеме, менә һәрбер канунны керткәнче аның экспертиза, ул нидер дәрәҗәдә экспертиза узырга тиеш. Безнең менә кем кайсыдыр депутатның башына килде, әйеме, ул аны шунда ук аны инде кабул итәләр. Үткәрегез сез тәҗрибә, ниндидер дару уйлап чыгарганда да, гафу итегез, тышканнар өстендә дә тәҗрибә үткәрәләр, әйме экспертиза ниндидер. Безнең балалар өстендә шунда ук алар өстенә шул кадәрле менә бит менә тестлар узды, ниндидер нәтиҗәләр ясалды. Менә шушы нәтиҗәләр нигезендә нәрсә бирде ул безгә? Чынлыкта да алар дөрес менә күрсәткеч бирделәрме? Менә шуннан чыгып анализ ясап, аннан соң инде бәлки кирәкме, кирәк түгелме? Беләсезме? Кискен карар кабул итәргә кирәк түгел. Депутатларны халыктан айырырга кирәк. Әйдә бер якты фикер тапшыру ахырында булса да Раилә. Экспертиза дигәндә дөрес аңларга кирәк. Экспертиза һәрбер законопроект ул уза.
Баштан менә инициатива безнең Совет Федерация шунда җибәрелә. Ул һәрбер регион белән, һәрбер региондагы депутатлар белән ул аерым бер сөйләшү узыла. Аннары инде общественное слушание дигән юнәлеше бар. Общественное слушаниедә менә әтиәниләр белән, мәктәп системасы белән, белгечләр белән, психологлар белән шушы закон аралаша. Һәм менә монда әйтергә кирәк, альтернатив яклары нинди дип әйме? Бу бит әле законда түгел, бу инициатива гына. Монда альтернатив яклар шундый булырга мөмкин. Менә бик куркабыз ниндидер балага теге ярлык куярга дип әйме? Ярлык булмасын өчен без эшли алабыз, аны теге анонимны балалар, тестны анонимны язалар. Һәрбер закон, һәрбер проект менә шушындый фикер кузгата сур бездә. Кызганыч, безнең вакыт тамам. Тагын бәлки очрашу шу тема буенча. Бик зур рәхмәт сезгә. Нинди генә канун проекты булмасын, иң мөһиме аның ахыры хәерле булсын һәм ул яшь үсмерләр, балалар, без олы кешеләр өчен файдалы булсын.